Bugün bizning gailabizda zo'r bayram. Yaratgan turmush iптәшем, сөекле әниебез, кадерле кызыбыз Динара Фәгимовна Ягудинаның матур юбилее дип башлана тапшыруга килгән алдагы котлау сәламе. 40 яшь тулу уңайыннан без аны барыбыз бергә җыелып, яраткан тормыш иптәше Ленар, балалары Султан һәм Булат, кайнатасы Рәфат Бариевич, кайнанасы Наҗия Абдулхаковна, кайнабысы Радик гаиләсе белән котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Алтыным белән гаилә корып җибәрүебезгә дә 100 елдан артык вакыт үтеп киткән. Буйга җиткән өлкән улыбызга карыйбыз да никадәр гомернең тиз узуын аңлыйбыз. Динара минем тумышы белән иске кулатка эшчеләр поселогыннан. Без бер-беребезне табып кавышкан мизгелләрне искә алам. Үткен, зирәк, позитив, бик актив булган кадерлемә мин бер караштан ук гашык булдым. Һәм бүгенге көнгә кадәр мин аны бик яратып, хөрмәт итеп яшим. Татлым минем, бүгенге юбилееңдә чын күңелдән сине котлап берне генә телим. Алда да бер-беребезгә кирәк булып, балаларыбызны бергәләп үстереп, тату килеш алтын туйга җиткәнче атлыйк әле. Рәхмәт бар булуыңа, рәхмәт мине һәр вакыт аңлап, тыңлап яшәгәнеңә. Мин сине бик яратам. Сөеклемнең туган көне, түгәрәк тантанасы, котлап сине иң кадерлем килә үбеп аласы. Күзләреңдәге ышкыннар көн сайын гашык итә, икәү бергә күгәршендә яшәүләргә ни җитә. Синең сыман аңлаучан, гади кеше юктыр да. Мин яратам сине җаным. Башка сүзем юктыр да. Кызыбыздай кадерле киленебезне без дә алга таба котлап китеп, үз теләкләребезне юллыйк әле. Динарабызның килен булып төшкән көненнән алып бүгенге көнгә кадәр әти белән әни дигән сүзеннән башка бер генә дә сүз ишеткәнебез юк. Кызыбызның башына соңгы вакыт авыр кайгылар күп төште. Билгеле бер җанга аны күтәреп чыгуы авырдадыр. Тик без бергә кадерлебез. Бергә булып барысын да җиңеп чыгарбыз. Динарабыз безнең эшебездә иң беренче ярдәмчебез. Фермерлык хуҗалыгының бар документациясын төхтә итеп алып бара. Бер генә дә авырсынмыйча, дистәләгән кеше эшли торган эшләрне бер үзе эшли. Кайнатасы әйтмешли, уң кулы да, суңы да ул. Гаиләдә балалары өчен бик ягымлы ана, минем өчен серемне бүлешердәй бик яраткан кызым да. Динарабыз, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Алда кара көннәр очратмыйча, якты өметләр белән киләчәккә карап яшә. Без һәр вакыт синең янәшәңдә булырбыз. Котлы булсын юбилеең, Динарабыз, кызыбыз. Бүген синең хөрмәтеңә җылы теләк юллыйбыз. Иртә белән уянганда кояш та җылы карый. Бу якты дөньяларга ул әле тугансың ярый. Хәлләреңнән килә синең бар нәрсәне эшләргә. Күп кешегә көнләшерлек матур итеп яшәргә. Көнләшкәннәр читтә торсын, дусларың янәшәдә, матур итеп бүгенгедәй эшлә дә син, яшә дә. Кадерле Динара Фәгимовна, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кайсысын бары синең өчен генә сайлыймын яктасын. Сиңа гына ай кояшның нурлары, сиңа гына багышлана җырларның матурлары. Чәчәк ата бакчадагы гөлләрен, бәхет шатлыкка күмелән синең янда көннәрен. Сиңа гына ай кояшның нурлары, сиңа гына багышлана җырларның матурлары. Сиңа гына ай кояшның нурлары,
қылана жаныңа қайтып келем менің үшін бик қадірлі екенлігіңді білем